Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah'ın rahmeti bilen şuşa bugungi jumga ertelerini körüge Allah Teala nasip eyledi. Allah Teala bizning ko'ngillarimizni, yüreklerimizni iman bilen bayıttı. Hem biz şuşa meşitlerge ana rizalığın alır için kelip oturduk. Allah Teala kılgan günahlarımızны bizning gafı eylep kursun. Hem de indi kılgan izgelik ibadatlarimizni kabul eylep, ecir savaplarını arttıra kursun. Allah Teala riza bolgan gymyrlar bilen yaşarga nasip etsin. Urunlarыбызны dereceli, sözlerimizni ütimli kıla kursun. Kişiler aldında da, Allah'ın huzurunda da seykli sikimli, dereceli bendelerden bularga bizge Allah Teala nasip eylesin. Muhterem kardeşler, inde bugün jumgada silesi kelgen söz nerse turunda. Мәгълүм булганча, әле менә бу атнадагына без кардәшләр белән гомрәгә барып кайткан идек. Кече хаҗ дип атыйлар инде аны шулай бит. Шуңа күрә әзрәк кенә шуңа да багышланганрак темасаларга булдым. Гомрә турында шулай бит. Шушы кече хаҗ турында гомумән. Ни өчен дигәндә, гомрә, хаҗ алар үзләре бер аерым гыйбадәт булып торалар. Әгәр без бит инде гыйбадәтләрне камил итеп кылырга тырышабыз. Мәсәлән, Коръән укыйбыз, ул гыйбадәт. Намаз укыйбыз, ул гыйбадәт. Ураза тотабыз, гыйбадәт. Мәсәлән, закат, садака бирәбез. Алар да садака, гыйбадәт булып тора. Хәтта аерым гына тәһарәт алсаң да, ул да гыйбадәт булып тора. Ягъни без сезнең белән бер сөйләгән идек инде шулай бит. Тәһарәтне Коръән укыр алдыннан гына яки намаз укыр алдыннан гына алу шарт түгел. Исеңә төште мәсәлән, яныңда су тора. Аласың да тәһарәт аласың. Аннан соң бераз эшләргә кирәк. Тәһарәт алгана. Ул да гыйбадәт булып тора. Һәм шушы гыйбадәтне кылган өчен, шушы тәһарәтне алган өчен Аллаһ Тәгалә шулай ук синең гөнаһларыңны кечереп тора. Чөнки һәрбер гыйбадәт белән адәм баласының кече гөнаһлары аның юылып төшә. Ягъни үзеннән үзе Аллаһ Тәгалә тарафыннан гафу ителә. Илля мәгәр зур гөнаһлар дидек без. Зур гөнаһлар, харам гамәлләр, балар инде бары тик тәүбә белән генә кечерелә. Ихлас күңелдән тәүбә кылып, үкенеп Аллаһ Тәгалә каршында кечерелә. Тәүбә ул 2 рәкъат намаз түгел. Тәүбә ул йөрәкнең халәте, үкенү халәте, кайгыру халәте шушы гөнаһыңа. Аллаһ Тәгалә каршында оят халәте. Шушы гөнаһны уйлаган сайын, исеңгә төшергән сайын күзләргә яшь килү халәте. Һәм бу халәт дөресен генә әйткәндә сине үлгәнче барбер калдырмаячак. Үлгәнче калдырмаячак. Суфьян ас-Саури радиллаһу анһуның күчерәләр, ул табигыйн була. Иеннән күчерәләр. Укучылары килә аны күчерергә. Кичкенә була, әйберләре күп булмый. Һәм инде иенә килеп кергәннән соң Суфьян ас-Саурийның элгеге вакытта идән булмый, такта идәннәр, җир була. Җирдә эзләр күреп ала бер укучысы. Баткан эзләр. Һәм әйтә: "Бу урында торган мебель кая?" ди. Чөнки истәл торса, 4 аяк изе кала. Урындык торса, эз кала шулай бит инде. Берәр савыт торса, җирдә изе кала. Ул әйтә: "Монда да җирдә эзләр бар" ди. Кая монда торган мебель ди. Һәм шушы эзләрнең бер ягында җир җүгеш була. Күп су күп түгелгән кебек. Су күп түгелгән. Беркем дә бу мебельне таба алмый. Шуннан соң башка укучылар әйтә шушы укучысына инде: "Анда мебель тормады" ди. Бу имамның намаз укый торган җире ди. Инде. Нафил намазлары, тәһаҗҗүд намазлары. Шул урында басып намаз укый, җир баткан. Аяк турысында, тез турысында, маңгай турысында. Инде сәҗдәгә киткән урында җүгеш, ул күз яшьләре. Җирне югышләтерлек күпме күз яше түгәргә кирәк. Без сезнең белән инде күп сөйләшкән бар моның турында, шулай бит. Без теге елый торган халык түгел бит инде татарлар. Без теге авызың тулы кан булса да, кешегә күрсәтмә дигән нәрсә бар, шулай бит. Аны үзеңдә саклыйсың, тикермисең. Күз яшендә без күрсәтмибез кешегә, үзебез генә кылганда да җыламыйбыз без. Безнең күз яше чыкса, аны сукыр күз яше диләр инде, шулай бит. Моннан әзрәк кенә чыга да ул, монда чыгып җиткәнче кибеп бетә. Чыкса да, ул агып чалмый, ул җитми ул анда кадәр. Каядыр сакалны югышләтерлек, җиргә тамырлык күз яше юк бездә. Әзрәк кенә чыга да шулай бит ялтырап күренеп ала да кибеп бетә.
Олай елар өчен нинди йөрәк кирәк? Болай елар өчен саф, чиста йөрәк кирәк. Ул инде әлбәттә еламаган, нишләп минем малым әз, нишләп мин миллионер түгел дип. Ул әлбәттә елаган, Аллаһы Тәгаләдән куркып һәм гөнаһларыннан гафу сорап. Гәрчә андый имамнарның гөнаһлары безнеке кебек түгел. Ләкин алар кичкенә гөнаһ кылсалар да, шул гөнаһларына елый торган, үкенә торган булганнар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, гыйбадәт кылу, намаз укыйсыңмы син нәфил намазы, ураза тотасыңмы син нәфилне булсын. Әгәр дә син ураза тотып яки анда тәһарәтләр аласың икән, я булмаса инде гомрә хаҗы кыласың икән, бу безнең гөнаһларыбызга каффарат булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: бер гомрәдән соң икенче гомрә кылу ди, кылсаң ди, шушы алар арасында булган гөнаһларны Аллаһ Тәгалә кичерә ди. Ягъни бер гомрә кылдың, инде хәзер икенче гомрәгә бардың икән, шушы икенче гомрә арасында гомрәне күпме гөнаһ кылынган булса, Аллаһы Тәгалә шул гөнаһларны кичерә ди. Аллаһы Тәгаләнең башка сүзләре дә бар хәдисләрдә, бер намаздан бер намазга булган гөнаһларны Аллаһ Тәгалә кичерә. Бер җомгадан бер җомгага, бер уразадан бер уразага. Алар да бар. Шул ук вакытта гомрәдән гомрәгә кадәр кылынган гөнаһларны да Аллаһ Тәгалә кичерә ди. Чөнки күп кеше гомрә хаҗына яки кече хаҗга бер барып кайта да, ярар булды җитте инде. Ярар булды җитте. Юк. Ул алай дөрес түгел шулай бит. Ул бит ләззәт, син бит бер намаз укыйсың да, ярар булды җитте инде димисең бит. Менә шуңа күрә дә мөмкинчелек булганда да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне гөнаһларыбыз кичерелә дигәнгә күрә, шушы гомрәләребезне кылырга куша. Күп кеше, мөхтәрәм кардәшләр, гомрә кылмый хәерчелектән куркып. Нинди хәерчелектән курка ул? Акча. Гомрәгә акча кирәк. Хәзер менә автобус белән барган очракта $1000 тора гомрә. $1000 күпме ул? 75 мең акча ул, шулай бит. Бүгенге көндә 75 мең акча. Күп акчамы? Бүгенге көндә 75 мең акча ул күп түгел, шулай бит. Ләкин Аллаһы Тәгалә юлында тоткан акча күп булып күренә. Садака бирә башласаң 50 сум да күп. Садака бирә башласаң. Но кибеткә керсәң 5000 дә әз. Телефон алырга барсаң, шулай бит инде. Бүген күп кешеләрдә менә урамда күрәсең, күбресендә iPhone шулай бит инде. 100 мең тора iPhone. Соңгысы дип әйтик инде. Аның зураклары тагын да кыйбатрак тора. Димәк 75 мең ул бер телефон бәясе. Ул телефонны алыр өчен нишли кеше? Бөтен нәрсәгә бара. Мойкада эшли, яшьләр стройкада эшли, шулай бит кредит алалар. Кызларның башка суллары бар. Шулай бит. iPhone ала торган, сөйләп тормыйм инде, белмәүгез хәерлерәк. Алар зур адымнарга әзер. Шушы телефонны алар өчен шулай бит. Ул телефон белән нишли ул? Ул глобальный берәр проблема хәл итәме? Ашаганын, тышканын фотографияга төшерә. Ул шуның өчен кирәк. Ул глобальный бер проблеманы хәл итми ул телефон. Хәзер аның белән җүнләп сөйләшмиләр дә инде. Ашаганың, эчкәнең, тышканың, иткәнеңне нәшвәт итеп, шулай бит инде кеше фотографияга төшереп бара. Instagram тулы шул әйберләреннән соң. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, димәк, проблема адәм баласының монда йөрәкләрендә. Ул мөселманнарда да шул ук хәл ул. Мөселман кешесендә дә шул ук хәл. Аптырамагыз. Ул да шулай ук. Ул 70 мең, 100 меңне урын таба моңа ди. Ул гомрәгә җөрмим әле ди. Жалко. Шулай бит. Акча жәл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: Чират кылыгыз хаҗ белән гомрәне ди. Чөнки хаҗда һәм гомрәдә кешенең фәкыйрлеген бетерә ди, һәм гөнаһларны бетерә ди. Хаҗ һәм гомрә фәкыйрлекне бетерә ди. Ягъни син гомрәгә тотсаң, шул 75 меңне син фәкыйрләнмисең. iPhone-га тотсаң фәкыйрләнәсең. Инфаркт була iPhone-га тотсаң әгәр дә 75 меңне iPhone-га тасың икән, алдың шулай бит. Урамга чыгып барганда кулыңнан ялгыркына чыгып китә. Төшкәндә 3 тапкыр инфаркт була сиңа. Төшеп атылгач инсульт була. Шулай бит? Шулай.
Әгәр теге бар бит аның анекдоты да, теге айфонны монда артта кесәсенә тыгып куя да берәү. Утыра, шытырт килә. Нәрсә ди? Позвоночник кенә булса ярар иде. Телефон дими шулай бит, позвоночник булса ярар иде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, гомердә андый хисләр юк. Ул Аллаһы Тәгалә сине фәкыйрьлектән үзе коткара, үзе чыгара. Тоткан акчаңны кире кайтара артыгы белән. Чөнки син аны Аллаһы Тәгалә юлына тоткан булып саналасың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, фәкыйрьлекне һәм гөнаһларны хаҗ һәм гомерә шулай бетерә ди. Тимерче тимерне чистарткан кебек ди. Ягъни тимерне эретеп суксаң, аның шлагы кыела. Алтын көмешне дә әгәр дә эретсәң, өстендә шлак җыела. Аны җыеп алырга кирәк. Менә шулай итеп, чистара кеше сафланып кала. Без бу дөньяда яшәгәндә шлак белән безнең капланабыз без, йөрәкләребез. Җаннарыбыз шлак белән каплана. Җин пычрак, тузан ябыша бөтен нәрсә аңа. Ул болай гына җуылып кына бетми. Шуңа күрә дә хаҗ гомерә аркылы без инде шуларны юып чистарта алабыз икән. Шулай ук хаҗ һәм гомерә ул хатын-кызларның җихады ди. Хайша анабыз әйтә. Я Расулаллаһ ди. Хатын-кызларга җихад кылу мәҗбүриме ди? Хайша анабыз сорый. Чөнки аларның да җихадта катнашучылары килә. Ирләргә бит җихадта катнашкан өчен күп савап. Аллаһы Тәгалә юлында тузан сиңа утырса да савап. Тирең түгелсә Аллаһ юлына савап. Бу бик зур савап җихад юлында булу. Хатын-кызларга бит сугыша алмыйлар алар. Шуңа күрә алар да көнләшеп карыйлар. Безгә дә катнашырга микән әллә диләр. Аларга мөһим түгел, җиңүме. Алар теге ничек кенә сугышсалар да, иң мөһиме катнашырга. Без зәгыйф, безне кыйнарлар, безне үтерәләр дип алар курыкмыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, юк ди, хатын-кызга җихадта катнашу җаваплылыгы юк ди, ягъни мәҗбүри түгел ди. Аларның җихады нәрсә ди? Кан кыймый торган җихад, ул да булса хаҗ һәм гомерә ди. Димәк, хаҗ һәм гомерә кылу ирләргә генә түгел, хатын-кызларга да кирәк икән. Без ирләр кел ниндидер сәфәрдә, сәяхәттә ниндидер зур эшләр эшләргә мөмкин без. Аларның да нәрсәдер эшлисе килә. Шуңа күрә алар да гомерәгә, хаҗга барып, менә шушы җихад кебек эшләрен кертә алалар икән. Ни өчен алай, мөхтәрәм кардәшләр? Чөнки ул җихадка бик ошаган. Каядыр чыгып китәргә кирәк, әйбер белән. Анда бөтен әйбереңне тыга алмыйсың шулай бит. Монда бит хәзер безнең өйдә бай бөтен якта үзебезне уратып алганбыз без хәзер. Комфорт белән дип әйтик инде. Монда пульт, аяк күтәрелгән, шулай бит инде ашарга килеп тора монда. Хатын китереп тора, алдыңда бөтен нәрсә, хаҗриси дә юк бит инде, Аллаһка шөкер. Пылесосны кушасың да, үзе җыштырып җыйыл шунда. Шулай бит, пылесос артыннан җәргә кирәкми хәзер. Анда бит әйберләреңне, әйбереңне җыеп, бөтен әйберне алып бетереп булмый, чыгып китәргә кирәк. Каядыр ерак сәфәргә, чит илләргә. Шунда үз киемнәреңне үзең карарга, үз ризыгыңны үзең карарга кирәк. Каядыр авыр күтәреп йөрергә кирәк, каядыр чиратта китәргә, озак ятырга кирәк, шулай бит. Төрле күп кешеләр белән катнашырга кирәк. Шуңа күрә бу үзенә күрә бер җихад ди. Менә бүгенге көндә, мөхтәрәм кардәшләр, без бит инде җихадка йөри алмыйбыз. Аллаһка шөкер, теге андый сугышлар юк. Алла саклый күрсен. Һәм дә инде безгә дә шул ук хәлдә калабыз без. Без дә шул ук хәлдә калабыз. Аллаһы Тәгалә юлына чыгып керә алабыз шушы хаҗ гомерәләр белән, мөхтәрәм кардәшләр. Минада Әл-Хаиф дигән мәчет бар. Минада. Мина инде ул Мәккә кырында. Ул мәчет хаҗ вакытында гына ачыла. Башка вакытта да намаз укылмый. Бу мәчеттә 70 пәйгамбәр намаз укыган. Чөнки хаҗ кылырга анда башка пәйгамбәрләр дә килгән. Бит Кәгъбәтулланы Мәккәгә нигез салучы кем? Ибраһим алейһиссәлам. Аның улы Исмәгыйль алейһиссәлам. Аларның буынында, нәселендә пәйгамбәр артыннан пәйгамбәр туып торган. Һәм алар да бу изге җиргә килеп хаҗ кылганнар. Бу изге җирләргә килгәннәр, Муса алейһиссәламнар да, башка пәйгамбәрләр дә килгәннәр. 70 пәйгамбәр кимендә шунда килеп намаз укыган. Шуңа күрә синең дә килеп анда намаз укуың, шушы пәйгамбәрләр намаз укыган җирдә катнашу булып тора. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, мөмкинчелеге булган кеше тырышып шушы изге сәфәрләргә барып кайтырга тиештер. Аллаһка шөкер, мөмкинчелек бар, сәламәтлек бар.
Самолетлар хәзер очып тора, төрле юллар сайларга була. Теләсәң автобус, теләсәң самолет. Шуңа күрә инде шушы бер атна-ун көнеңне жәлләмичә анда барып кайтсаң, бу инде безнең гыйбадәтебез өчен, Аллаһ Тәгалә каршындагы камил гыйбадәт өчен бу дөрес адым булыр иде, мөхтәрәм кардәшләр. Иншааллаһ, русчада сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы выбрали тему, точнее я выбрал, что ж, вы же не выбирали, правильно. Я выбрал тему про гумру. Гумра – это малый хадж. В одно время, в 90-х, у нас было, что как бы ездили в Булгар или Биляр и говорили, что это приравнивается к малому хаджу. Канонически, по шариату, есть только один малый хадж, это совершаемый в Мекку и в Медину. То есть это в Саудовской Аравии. Соответственно, другого малого хаджа канонически мы не знаем. Пророк Мухаммад, когда говорил, что «Буньяль исляму галя хамсин», что ислам основывается на 5 вещах, сказал, да, это слова шахады, намаз, ураза, закат, и 5 это хадж. Хадж делается 1 раз в год, и он обязателен для человека, если у него есть имущество, если есть здоровье. Но есть другое поклонение. Это называется умра, малый хадж, который ты можешь совершать в течение любого месяца в году. Не обязательно именно в Зуль-Хиджа это делать во время Курбан-Байрама, а в любой месяц ты можешь туда поехать. Даже сейчас. Можно поехать, даже через месяц можно поехать, даже в Уразу можно поехать, в любое время можно поехать. Только в одно время считается нежелательным совершение умры, малого хаджа, когда люди стоят на Арафате во время хаджа. То есть ты не должен был быть в Мекке в это время. Ты должен туда поехать. Малый хадж – это сокращенный хадж. Там все поклонения делаются на территории харама, то есть мечети. Там не надо за город выезжать, на Арафат, на долины Мина, Муздалифа и так далее. Потому что во время хаджа несколько дней ты еще должен ходить за городом, ночевать в палатках там и так далее. Здесь этого нет. Это очень сокращенный, облегченный хадж. Во время умры людей меньше в Мекке. Соответственно, тоже многие вещи как бы делаются проще. Но меньше это не значит 2-3 человека будете ходить. Все равно людей достаточно там, но меньше, чем во время хаджа. Таким образом, дорогие друзья, хадж является для нас сунной. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, 4 раза делал умру, 1 раз делал хадж. Поэтому некоторые ученые сказали, раз в 4 года человек должен совершить большой хадж, если у него есть деньги, возможность. Раз в 4 года. А умру сколько угодно может совершить, если есть возможность. Почему? Например, дорогие друзья, сейчас за большие деньги продают одежду Майкла Джексона, например, трусики Мерлин Монро. За большие деньги продают, сотни тысяч долларов. У них открываются музеи. Люди ходят туда и смотрят, как они жили. Какие у них вот вещи есть бытовые в обиходе и так далее. И людям это интересно, потому что это их кумиры. Им интересно, как они жили, как жил Элвис Пресли там, например, да, какая гитара у него была, тоже там за миллионы потом продают. И у нас тоже есть музеи. Там Ленин там жил, например, там, да, в этом доме, в этом за партой этой сидел он, Ленин там, да, раньше вот показывали. Потому что это были кумиры. А у нас есть реальная возможность посетить места, где родился, вел свою жизнь, деятельность, скончался, где он стал пророком, величайший из людей, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Посетив вот эти все музеи, которые посвящены кому-то, и не посетив место, где жил величайший и самый любимый твой человек, это было бы не совсем правильно. Это было бы не совсем правильно, потому что в первую очередь ты же должен понять, как, почему, то есть в этих местах произошел ислам, в каких условиях он был. Мы читаем в книгах, вот пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, переехал из Мекки в Медину. 500 километров там из Мекки в Медину. Что значит переехал? Или на электричке?
Он 2 недели шел из Мекки в Медину. 2 недели. Под жарой, под солнцем. Его преследовали. То есть, находясь там, ты понимаешь, насколько это все тяжело. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда искал истину, душа была в смятении, ближе к 40 годам, он начал уединяться в горе. Чабаль ан-Нур называется это, гора Нур, в пещере Хира. Это даже не пещера, там нора такая. Хира. И взобравшись туда, ты понимаешь, почему он выбрал это место. Это самая высокая гора в той местности. И он выбрал эту гору не просто потому, что там была пещера, а потому что это была самая высокая гора. И он выбрал в этой горе ту сторону, которая смотрела на Мекку. И он смотрел на эту Мекку, смотрел на людей и думал, что так жить нельзя, что-то здесь неправильно. Размышлял о жизни. Вот когда ты уже видишь воочию эти вещи, ты начинаешь уже понимать ислам лучше. Ты проникаешься любовью. Также, дорогие друзья, мы ведь должны любить пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, также должны любить то, что он любил. А он любил Мекку. А он любил Медину. Очень любил. Даже завоевав Мекку, он остался в Медине, не переехал. Вот все эти чудеса, дорогие друзья, все эти, так скажем, явления, аяты, мы должны поехать и ощутить. Было бы неправильно, когда ты едешь в деревню к себе. Ну, пока тебе 20-25, ты, конечно же, об этом не думаешь. Но когда тебе под 40, ты едешь в деревню, что ты делаешь? Ты идешь по местам, где ты был в молодости. Дерево там, вот я лазал по этим деревьям. Когда ты с кем-то едешь куда-то, например, хазрята часто везут в деревню, взрослые люди, там 50-60 лет, там могилу, они там, вот по этим дорогам я ходил, вот по этим деревьям я там лазал, вот в этой речке я купался, это слушаешь, ну достал уже как бы, да? А у него же воспоминания, его разрывает же, правильно? И у него эмоции, ему все это дорого, так скажем. Так вот, дорогие друзья, даже дороже самих себя нам должны быть воспоминания и места, связанные с нашей религией, с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому именно даже с этих соображений мы должны, конечно, туда съездить. Другое, конечно же, это поклонение, потому что умра – это поклонение. И если ты совершаешь 2 умры, то грехи между этими умрами прощаются, сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Ты можешь туда поехать и совершить несколько умры, то есть чередовать, выезжать там куда-то, обратно одевать ихрам. Ты можешь тавафы совершать. Намазы можно совершать здесь, в этой местности. Саваб, конечно же, в 100 тысяч раз лучше в Мекке. Но намаз ты можешь и здесь совершить. Но вот таваф ты здесь совершить не можешь. Хотя бы ощутить это поклонение тавафа, то есть вкрутиться вокруг чего-то, это поклонение. А здесь у нас нет такого поклонения. Ты хоть у елки там крутись сколько хочешь, да? Это не поклонение. За это ничего не будет. Точнее будет, но другое. Ты можешь крутиться вокруг жены сколько хочешь, да? Наоборот, тебе попадет только даже. Скажет, садись уже, да, голова кружится от тебя, скажет. Поэтому это поклонение таваф есть только там. Больше нигде нет этого поклонения. Посетить могилу Бакия, где похоронены 10 тысяч сподвижников, где похоронены наши мамы, жены пророка, саллаллаху алейхи вассалям, дочери пророка, саллаллаху алейхи вассалям, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам по ночам выходил делать дугавы на это кладбище. Мы можем посетить Ухуд, где проходили сражения, где похоронены 70 шахидов из мусульман, которые скончались и похоронены там, где похоронен любимый дядя пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Хамза ради Аллаху анху, куда он ходил каждый четверг делать дуга. На гору Ухуд, к могилам своего дяди и других сахабов-сподвижников. Мы можем это посетить, потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, посещал, значит, нам тоже нужно посетить вот эти места, дорогие друзья. Есть много других мест, связанных с пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Мечеть Куба,
Первая мечеть, основанная на богобоязненности. Мечеть самого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, где савабы 10 тысяч раз больше, чем в обычных местах. Ты можешь ходить на намазы, читать намазы, там савабы больше заработать. Поэтому, дорогие друзья, очень и очень много поклонений можно там совершить. Много саваба можно получить. И вот эти вот твои 75 тысяч, они вообще это ерунда. По сравнению с тем, что дают тебе впечатление и награда от посещения этих мест. Это ведь несложно, дорогие друзья. Сейчас на выходные летают в Турцию. На выходные сейчас летают в Египет. Открыто. В Доминикану уже полетели, там все нормально. Здесь можно съездить, дорогие друзья, тоже неделя, 10 дней, они многого у тебя не заберут. Для нашей души это лучший отдых. Среди камней и скал это лучший отдых для нашей души. Для нашего тела, да, другой отдых нужен. Это Таиланд, массаж там, да, туда-сюда. Для нашего тела, да, другой отдых нужен. Египет там, Хургада, пляж, поваляться там, шведский стол, естественно, да. Для нашего тела это нужно. Но сколько можно уже печься о нашем теле? Наше тело и так уже в очень комфортных условиях живет, альхамдулилля. Ни холода не чувствуем, ни жары не чувствуем, ни тяжести не чувствуем. Дай хотя бы немножко своей душе отдохнуть. Свози свою душу в путешествие, в отпуск. Сколько уже телу только отдыхать, правильно? Поэтому, дорогие друзья, вот такие впечатления, естественно, мусульманин получает. Для него дороже этих мест ничего нет. Ближе этих мест ничего нет. Нормальные, поэтому мусульмане из других стран туда ездят с семьями, с детьми. Ну, видимо, и возможности есть. Даже если нет возможности, они копят на это, они мечтают об этом. Как мы копим 300-500 тысяч с семьей поехать в Турцию, там они копят поехать в Мекку и Медину с семьей, с детьми. Это тоже возможно, на самом деле не так все это сложно сейчас в наше время. Поэтому, дорогие друзья, естественно, надо стараться все-таки это сделать. Потому что, опять-таки, повторяюсь, это небольшие деньги. За эти деньги сейчас нормальную семерку даже не купишь. Я не говорю уже про девятки какие-то, там нормальную семерку даже уже не купишь. Поэтому это того не стоит. Где-то зажать эти деньги там, куда-то потратить непонятные места, оно того не стоит. Дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля самое главное дает нам отдых именно через сердце. У мусульманина сердце получает отдых, не тело. Сахабы, рады Аллаху анхум, они жили в спартанских условиях. Питались по-спартански, спали по-спартански, так скажем, да. Они роскоши не чувствовали. Но у них души были спокойные. Когда Аллах Тааля говорит душе при возвращении, что говорит? Я аятухан нафсуль мутмаинна. О, душа спокойная, то есть та, которая обрела покой. Все, верующие, поклонениями, прощенные. Ирджири иля раббики радиятам мардия. Вернись к своему Господу, довольный. Фадхули фи гибади вадхули джаннати. Зайди в наших рабов и зайди в рай, говорит Аллах Тааля. Нашей душе, которая отдохнула сердцем, отдохнула от поклонений, от любви к Аллаху Субханаху ва Тааля, от любви к пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям. Дорогие друзья, пророк саллаллаху однажды сказал: «О люди, перенимайте от меня ваши религиозные обряды, ибо я не знаю, может быть, я не совершу больше хаджа после этого года». Это он говорил после последнего хаджа. Перенимайте, говорит, обряды, учитесь, делайте, говорит. Возможно, говорит, я больше не смогу быть с вами. И вы тоже, дорогие друзья, возможно, следующий год мы не увидим. Такие вещи поклонения нельзя откладывать. Вы же видите, умирают и молодые, и старые, и здоровые, и больные. Поэтому откладывать такие вещи смысла нет. У тебя нет вечности впереди. У тебя даже нет 5 лет впереди. У тебя нет даже года впереди. У тебя нет даже месяца впереди, даже часа, дорогие друзья, если вы уж совсем откровенными. Поэтому
Пророк ﷺ и говорил, нельзя так и откладывать, перенимайте. Он даже сказал, может быть, я не совершу больше хаджа. Он даже не был уверен, будет у него дальше жизни или нет. Так и случилось. После этого он скончался. И уже второй раз он хадж не смог совершить. Поэтому, дорогие друзья, мы тоже с такими вещами тянуть не должны. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.